Ярминкәгә көнедә бәйрәмчә аяз, җылы булды. Сәүдәгәрләрнең хәләл көче белән җитештерелгән продукциясына ихтыяҗ зурдан иде. Яңа суелган козлар, бал һәм козылык сыер ите бай ассортиментта тәкъдим ителде. Ярминкәләрне безнең Мөсим халкы, Мөсим район халкы көтеп ала һәм яратып чыгалар. Һәрвакыт монда свежий белән сөтләр, иттәр, будай, бәрәңгеләр алыплар. Хәзер менә быелны кыш соң китү сәбәпле алмалар юк иде, менә алмалар саталар. Районымызда традиция буенча үткәрә торган көзге ярминкәләрнең берсен үткәрәбез. Халык бик актив, үзәк мәйданда музыка гөрләп тора, сату бик әйбәт, төрледән ассортимент алга таба да. Безнең инде менә шушы була торган бәйрәмнәребездә һәр кайсыбызга да шушы ярминкәдән бәйрәм кайфы белән, дәрт белән матур итеп иләребезгә кайтыргабыз. Ярминкәләр районда бик еш үтә инде, халык бик күп, бик теләп килә. Чөнки ярминкәләрдә шундый күп продукция, авыл хуҗалыгы продукциясе да һәм промышленность продукция бердәмлек кирәк. Бердәмлектә көч. Менә халкыбызда менә бу ярминкәләрдә шулай бик теләп йөри. Мөсимдәге ярминкәләр һәрвакыт халыкны бер йодрыкка туплый, күпләр ярминкәгә таныш-белешләрен күрергә, дуслар белән аралашырга дип чыга. Бу көнне бәйрәм рухы урамның һәр почмагында сизелә иде. Ярминкәгә һәр елны, һәр вакыт яратып чыгабыз. Шул хәтле күңелле, дус-ишләрне очратабыз. Аннары 300 бәядән продукциялар алабыз. Менә ит алдык. Bütün әйбер бар. Кемгә ни кирәк? Ите, җимеше, алмасы, бүтенесе дә бар. Менә миндә алды вала 6 кило алманы. Ярминкәләр ошый, ярминкәләр бик кирәк. Менә бит халык үзе теләгән әйберне шушында сайлап сатып ала. Һәм сатасы килгән өчен кеше өчен дә бик әйбәт. Ярминкәләр булып торсын, бәйрәмнәр булып торсын. Бик күңелле. Сатудагы продукцияга тел-теш тидерлек түгел, халык ихтыяҗын тулысынча канәгатьләндерерлек азык-төлектә, кием-салым, көнкүреш товарлары да бар. Үзебезнең Мөсим сатучылары белән Чаллы, Түбән Кама шәһәрләреннән дә сәүдәгәрләр килгән иде. Бу инде кешеләргә ибергә сатып алу түгел, инде күңел ачу җире дәйме. Бу ярминкәләрдә күп катнашам мин, еш катнашам. Бик батыр оештыручыларга бик зур рәхмәт. Шуннан да халыклар бердәм булсын, дус, тату яшәсеннәр. Илләр тыныч булсын, исән саулык булыр бүтәнебездә. Әниләр белән мин дә чыктым бәйрәмгә берләр аларга күп әйбер алдык. Бөтен кеше дә бәйрәм белән. Мөсим районда ел сайын, ай сайын ярминкәләр үткәреп бара һәм бу күренеш миңа бик ошый. Чөнки бу менә авыл хуҗалыгында үзләре менә козларын, үзләре менә өйдә җитештерелгән продукцияне менә авыл халкына үзе җитештерелгән продукциясын, сөтен, майын кирәк кешесенә сату мөмкинлеге бу. Ярминкә халыктан да бик әйбәт әйбер. Анда сүз дә юк. Монда ни күңелгә тирәй, ни яның кили барса да бар, сайлап алырга була. Бәясен карарга була. Монда расы оештырганнар, нәрсә әйтәсе килә? Сатучыларга уңышлы сәүдәләр, сатып алучылар алган әйберләр тәмле булсын, ризык булсын. Шунысы сөенечле, халык өчен продукция кулай бәядән тәкъдим ителде. Мал һәм кош ите, быел аеруча тансык булган алманы халык хәтта чираттырып алды. Ярминкәгә килүчеләрне Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йорты үзешчәннәре сәламләде. Мөсимнең үзәк урамы ярминкә беткәнче җыр-моңга күмелеп утырды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөсим телевидениесе.